Хәерле көн укучылар. 7-нче сыйныф курсында без бөтен аңлатмаларның рәвешен үзгәртү белән шөгыльләндек. Мәсәлән, әлеге аңлатмалар бөтен аңлатмаларга мисал булып торалар. Ә 8-нче сыйныф курсында без ваканмалы аңлатмалар белән танышырбыз. Бөтен аңлатмалардан аермалы буларак, ваканмалы аңлатмаларның ваклаучысында үзгәрешләр кергән. Мәсәлән, әлеге аңлатмалар ваканмалы аңлатмаларга мисал булып торалар. Бөтен һәм ваканмалы аңлатмаларны рациональ аңлатмалар дип атыйлар. Әгәр рациональ аңлатмаларда үзгәрешләрне саннар белән алыштырсак, санлы аңлатмалар килеп чыгыр. Әмма мондый алыштыру аңлатманы 0-га бүлүгә китермәсә генә мөмкин. Белгәнебезчә, 0-га бүләргә ярамый. Мәсәлән, 2 плюс a плюс 2 бүленгән a минус 1 аңлатмасының a 1-гә тигез булганда мәгънәсе юк. Яки әлеге аңлатманың санлы кыйммәте булмый. A башка кыйммәтләр алганда аның мәгънәсе бар. Үзгәрешләрнең, аңлатмаларның мәгънәсе булырлык кыйммәтләрен үзгәрешләрнең мөмкин саналган кыйммәтләре яки билгеләнү өлкәсе дип атыйлар. Санаучысы һәм ваклаучысы күп буыннар булган вакламаларны рациональ вакламалар дип атыйлар. Мәсәлән, әлеге вакламалар рациональ вакламаларга мисал булып торалар. Рациональ вакламаның төп үзлеге белән танышып үтик. Рациональ вакламаның санаучысында, ваклаучысында 0 булмаган күп буынга тапкырласак яки бүлсәк, аңа тигез рациональ ваклама килеп чыгар. Мәсәлән, y плюс 2 бүленгән y вакламасының санаучысында, ваклаучысында y плюс 2-гә тапкырлыйк. Без y плюс 2 бүленгән y вакламасына тигез ваклама таптык. Әлеге тигезлек үзгәрешләрнең барлык мөмкин саналган кыйммәтләре өчендә дөрес. Шулай ук киресенчә y плюс 2-нең квадраты бүленгән y тапкырланган y плюс 2 вакламасын кыскартыйк. Санаучысында, ваклаучысында y плюс 2 аңлатмасына бүләбез. Шулай ук тигез ваклама таптык. Беренче очракта без тигез ваклама табабыз, икенче очракта вакламаларны кыскартабыз. Вакламаларның тагын бер үзлеген карап китик. Әгәр ваклама санаучысының тамгасын яки ваклаучысының тамгасын һәм вакламаның тамгасын үзгәртсәк, бирелгәнгә тигез ваклама килеп чыгар. Мәсәлән, a һәм b ниндидер аңлатмалар булсын, һәм әлеге тигезлек үтәлә. Шулай ук әлеге вакламалар өчен бу тигезлекләр дә дөрес. Шуның белән теория өлеше тамам. Әлеге теорияны куллануга мисаллар карап үтик. Моның өчен сезне практик өлештә көтәм.